Саулармысыз, мөхтәрәм милләттәшләр, һәммәгезгә дә матур, сихәтле яллар бүләк итү нияте белән без башлыйбыз. Июнь аенда без медицина хезмәткәрләре көнен билгеләп үтәбез. Соңгы елларда дөнья халкына моңарчы билгеле булмаган мәкерле чир белән көрәшергә туры килде. Һәм, әлбәттә, бу көрәшнең алгы сафларында зур хөрмәткә лаек булган медицина хезмәткәрләре тора. Беренче уенчыбыз Илина Минхуҗина. Бу алкышлар сезгә, Илина. Икенче уенчыбыз Рушан Хәсәнов. Рушан Хәсәнов. Өченче уенчыбыз Диләрия Хәбибуллина. Бу алкышлар сезгә. Бер, ике, өч! Хоп! Менә шундый. Ого, менә шундый тылсымлы җырлыйк әле безнең хөрмәтле тамашачылар. Күзләремдә минем нурлар кими сыман, Нурсыз кала кебек җырларымда сүзләр. Әй, сөеклем, синең хисең минем өчен әле һаман зәңгәр томан. Безнең өчен кау-кадерле йөкләр күтәрергә әзер калучы. Сау булыгыз, каеннар, әти-әни, туганнар, алда көтсен очрашулар, бергә җырлаган җырлар. Җырлыйк әле! Сәламәт булыгыз! О!